Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләребез. Халкыбыз кайда гына яшәсә дә, туган телебезне, гырыф-гадәтләребезне саклап калу өчен шактый эшләр башкара. Алар белән без сезне дә таныштырып барабыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз бүгенге чыгарылышта. Шәхесләрдә композитор Салих Сәйдәшев. Табигатьнең олы бүләге син. Табигатьнең нечкә тавышы, әһәң булып күккә күтәрелгән, син татарның асыл тавышы. Татар һәм төрки әдәбиятлар бәйләнеше. Татар әдәбияты, әлбәттә, төрки халыкларының әдәбиятлары арасында әйдәп баручы урынны тота. Милләтнең киләчәге тарихта. Им не угрожает там снос или еще что, им угрожает скорее обновление. Татарлар тапшыруы Адыгея республикасында. Аның башкаласы Майков шәһәрендә. Шәһәргә 1857 елда нигез салына. Бүген биредә 150 мең кеше гомер итә. Ул танылган татар композиторы, татар профессиональ музыкасына нигез салучы. Казанда Салих Сәйдәшевнең 120 еллыгына багышланган декада бара. 10 көн эчендә бик композиторыбыз истәлегенә төрле чаралар үтәчәк. Татарстан сәнгать осталары катнашында концертлар, гомерем минем моңлы бер җыр иде күргәзмәсе, балалар өчен мәдәни белем бирү программасы планлаштырылган. 10 көнлек декаданы Кәрим Тинчурин театрында һәм Салих Сәйдәшев музеенда Сәйдәш йокысызлык дигән спектакль лабиринт тамамлый. Салих Сәйдәшевнең кыска гына тормыш юлында уңыш, дан һәм шул ук вакытта авырлыклар бик күп була. Шулай да ул чын мәгънәсендә халык мәхәббәтен яулый. Шәхесләр сәхифәсендә Салих Сәйдәшев. Казан тимер юл вокзалында кунакларны әлеге көй каршылый. Кызыл армия, соңрак Совет армиясы маршы дөньяның 5 иң яхшы хәрби маршлары исемлегенә кертелгән. Әдәбиятта Габдулла Тукай булган кебек, музыка дөньясында Салих Сәйдәшевкә тиңнәр юк ди аның турында язучы Гадел Кутуй. Иҗаты халыкчан, 35 ел гомерен татар музыкасын үстерүгә багышлаган шәхесне яратып, безнең Сәйдәш дип йөртәләр. Табигатьнең олы бүләге син. Табигатьнең нечкә тавышы, әһәң булып күккә күтәрелгән, син татарның асыл тавышы. Белгән кешеләр истәлекләрен уганда беләсең, ул бик ягымлы, беләсең, менә дигән интеллигент. Аның ул бил бабушка киеп йөргән, аңлыйсызмы? Елмай, аның йөзенә карасаң, ничектер җиңел булып китә. Менә шулай дип сөйлиләр. Ул кешеләргә бик ягымлы, шулай теге бер кашында тавыш күтәреп сөйләшкән. Аның кешелеклелеге, киң күңеллелеге, ярдәмчеллеге турында күп сүзләр йөри. Анарга бирделәр квартир, хәзерге профсоюзный урамда, теге йортта Кәрим Тинчурин торган йортта. Но Галия Хайбицкая монда тормым дигәч, бала белән китәм Астраханьга, театрга эшләргә. Салих Сәйдәшев анарга ул китмәсен өчен анарга үз ике бүлмәле квартираны биреп калдырды. И үзе балалар белән калды бу бинада. Гомеренең күп өлешен үткәргән әлеге бинада хәзер Салих Сәйдәшев музее урнашкан. Биредә инде 4 ел ремонт бара. Бу музейның беренче залы. Иске татар бистәсе залы. Салих Сәйдәшев иске татар бистәсендә туа. Таң атып килә, сирень агачы ботагына сандугач утырган да өзелеп сайрый. Әнисе Мәхүб Җамал тәрәзә буеннан китәм дигәндә эчендәге баласы селкенә башлый. Һәм ул уяна. Бу Салих Сәйдәшевнең әнисе истәлекләреннән. Әтисе Җамалетдин Салих туарга 10 көн кала вафат була. 2 яшендә ул гармонда уйнауларын ишетеп музыкага гашык була. Башта гармон, аннан фортепианода уйнарга өйрәнә. Беренче укытучысы Заһидулла Яруллин. Салих Сәйдәшевнең 3 бүлмәле квартирасында бу бинада батарея, лампочкалар бөтенесе дә, ишекләр бөтенесе дә, все бөтен әйберләрне теге Салих Сәйдәшев торган вакыт шикелле менә ясадык. Һәм менә бу инде мемориаль бүлмә, Салих Сәйдәшевнең мемориаль бүлмә. Монда без таптык шин кыягаз обой.
1950 елның абойы ул акварель белән ясаган теге кагазда. Монда торган кешеләр Салимжановлар, Таждарова, анан соң кем Кайбицкая, бөтен халык монда торган кешеләр театрга мона бу коридордан йөриләр, шауп туда-сюда. Анан соң теге театрның дирекциясе, анан соң театр япты монда ишек бар, ишекне ябып, монда правком, завком һәм партком ясады. Күп кенә көйләрен нәкъ менә бу йортта яшәгәндә иҗат итә. 60тан артык спектакльгә музыка һәм күп санлы музыкаль драмалар язган ул. Бер артлы Галия Бану, Башмагым, Ил, Зәңгәршәл кебек әсәрләре туа. 22 яшендә үк Салих Сәйдәшев Татар дәүләт театрында дирижерлык пультына баскан шәхес. Театрда музыкаль җитәкче хезмәтендә башкара, радиода музыка бүлеге мөдире булып эшли. Нинди өлкәгә кагылмасак та, дирижерлык хезмәтем аланың, кыллы оркестрны оештыручы, пианист буларак та, музыка язучы буларак та, композитор, аннары радио комитетны оештырган чарада да нинди өлкәне алмасаң да, ул новаторлык яңарышлар керткән һәм һәрбер өлкәдә уңышларга ирешкән. Ул заманада марш, вальс жанрлары татарларга хас булмаган жанрларын, алар бик бездән ерак бер уйласаң, ул аларны шухатлы матур һәм табигый берләштергән татар моңын һәм менә шул яңа жанрларын без аның турында онытып торабыз бүген. Ул вакыт өчен ул чыннан да революцион хәл булган музыка дөньясында һәм менә бу революцион хәлләр алар минемчә этәргеч булган безнең профессиональ музыка үсүенә һәм инде илеш керткән әле ул театр дөньясына. Ул чын мәгънәсендә гади кеше иде. Һәм аның көйләре югары профессиональ сәнгать дәрәҗәсендә булсалар да, ул гади, аны һәрбер кеше аңлый торган, туя торган. Шуңа күрә аның иҗаты, язмышы театр белән бик нык бәйле. Һәм ул анда дирижер булып эшләгәндә дә, музыкаль бүлеге мөдире булып эшләгәндә дә бик күп безгә шундый рухи мирас калдырган. Ул әйтеп китүемчә, Галиябанда Кандыр буе, Шаткылар булсамы, Зәңгәршәл, мәңге үлмәс Зәңгәршәл. Шуңа күрә инде ул Кәрим Чечүров белән ике бөек шәхесебез, безнең дохиләрбез алар. 1948 елда аны штат кыскаруга сылтап театрдан куалар. Шулай булса да ул көн сайын иртән эшкә барган кебек театрга йөргән. Ишек төбендә дуслары, танышлары белән сөйләшеп, өенә кайта торган булган. Әлбәттә, мондый кичерешләр дә аның сәламәтлегенә йогынты ясамый калмагандыр. Яман шиш авыруы табалар, Мәскәүдә операция ясыйлар. Тик 4 көннән 16 декабрьдә 54 яшендә сөекле композиторыбыз дөнья белән хушлаша. Ул көнне 40 градус салкын була. Шулай да аны озатырга килгән халык урамга сыймый. Автобуслар туктап кала. Зиратта сәгать 6-дан бөтен халык җыелды зиратта. И Салих Сәйдәшевне күмгәч, бер кеше дә китмәде. Менә шулай тордылар, бөтенесе дә пока оркестр Салих Сәйдәшевнең маршын уйнап җибәрделәр дә, бөтен халык аңлады. Салих Сәйдәшев китте, аның музыкасы калды. Салих Сәйдәшевкә багышланган китаплар күп түгел, диссертацияләр дә аз. Рәссамнар да аның шәхесенә сирәк мөрәҗәгать иткән. Нибары 13 картина. Күргәзмәдә композиторның бер бик кызыклы портреты тәкъдим ителгән. Ул Мәскәү рәссамы Вәли Әхмәтовның эше. Бу Салих Сәйдәшев үзе исән вакытта ясалган һәм хәзергәчә сакланып калган шундый бердән-бер портрет. Кырыенда аның автографында күрәбез. Салих Сәйдәшевнең 4 баласы була, икесе фаҗигале рәвештә кичкенә вакытларында вафат булган. Бүген музыка дөньясында кайнаган оныклары калды. Милли музыка дөньясында зур изе, кабатланмас әсәрләре калды. Илгира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Татар әдәбияты үсеше турында сөйләшик. Безнең әдәбият бүген дә төрки халыклар арасында әйдәп баручы. Ләкин тугандаш милләтләр арасындагы бәйләнешләр кими бара. Бу хакта Казанда милли әдәбият торышына багышланган фәнни җыенда сөйләштеләр. Монда татар, Азәрбайҗан, үзбәк, кыргыз, чуаш белгечләре онлайн рәвештә фикер алышты. Советлар берлеге чорында төрки халыклар барысы да соцреализм юнәлешендә иҗат иттеләр.
Бер яктан бу безне берникадәр якынайтса, икенче яктан тар кысаларда гына эшләргә мәҗбүр итте. Советлар иле таркалгач, һәрбер халык үз юлын изли. Бүген татарга кайсы халык әдәбияты күбрәк йогынты ясый? Төрки халыклар белән уртак үзенчәлекләр күпме? Һәм ни өчен Төркия әдәбияты белән бәйләнешләр юк? Айзат Шәймәрданов репортажында. Япон татары. Татар әдәбиятында ул тарихи авантюр роман үрнәге. Октябрь инкыйлабыннан соң Япониягә күченгән татарлар тарихы сөйләнә. Ул чындап та тормышта булган кеше, Тәминдер абый ул. Аның чын исеме, китапта исеме Минаны Касым дип үзгәртте инде. Ул чын исеме Тәминдер абый, ул 94 яшькә җитеп вафат булды. 18 елда әтисе аны алып чыгып киткән вакытта аңа 1 яшь булган. Япон татарын язучы Вахит Имамов 2004 елда Советлар берлеге таркалганга 13 ел узганнан соң яза. Нәкъ бу чорда татар милли җәмәгатьчелеге арасында тарихка башкача карау, ак тапларны ачу башлана. Әлеге мәсьәлә татарлар гына түгел, мөстәкыйльлек яулаган башка төрки халыкларда да күзәтелә. Начальные годы независимости вышел на первый ряд истории литературы. Потому что народ, который завоевал свою независимость, должен осмыслить, увидеть свои корни, традиции, личности. Советлар берлегендә әдипләргә бер генә жанр – соцреализмда иҗат итәргә рөхсәт ителде. Бер яктан бу төрки халыклар әдәбиятында уртак үзенчәлекләр тудырырга ярдәм итсә, икенче яктан әдәбиятны тар кысаларга кертте. СССР таркалгач күпчелек төрки дәүләтләр бәйсезлек алды. Әдәбиятка да ирек килде. Татар әдәбиятын Азербайҗан әдәбияты, Казах әдәбияты, Кыргыз әдәбияты, Үзбәк әдәбияты белән чагыштырып карасак, аларда постсовет чорында да бик зур уртаклыклар барлыгы күзгә ташланыр. Төрки телле әдәбиятларны Төркия әдәбияты белән чагыштырсак, төрек әдәбияты белән чагыштырсак, аерманың зур булуы да күзгә ташлана. Димәк, менә бу узак вакытлар бер мәйданчыкта яшәү, бер зур ил шикләрендә яшәү безгә әдәбият, безнең әдәбиятларыбызга да тәэсир иткән. Әлеге фәнни җыен төрки халыклар әдәбияты арасында уртак үзенчәлекләрне эзләүгә багышлана. Конференцияны Татарстан Фәннәр академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты оештырды. Җыенда Азербайҗан, Үзбәк, Кыргыз, Казах, Чуаш, башкорт әдәбияты белгечләре зум аша катнашты. Безнең дискәштәр Калматсы, урматтуу Дания Фатиховна. Барлык төрки дәүләтләрдән дә кушылалар. Димәк, алар без куйган планка, без куйган мәсьәләләр аларны да кызыксындыра һәм безнең белән саннашалар. Һәм икътисадта, ниндидер сәясәттә, башка мәсьәләләрдә генә түгел, гуманитар фән өлкәсендә дә һәм инде аерым алганда әдәбият белеме юнәлешендә без шушы биеклектә яшәргә омтылсак. Бүген татар әдәбиятына кайсы әдәбият йогынты ясый һәм татар әдәбиятының тәэсире нинди? Без әйтә торган яңа чоралар, модернистик әдәбият, постмодернистик әдәбият, Зөфәт Хаким, Илгиз Зәйниев, Данил Салихов, Аманулла, Гафур Каимов һәм башкаларның иҗатына мөрәҗәгать итәбез икән. Чын барлык күренешләрен укучыга җиткерүдә яңа алымнарга мөрәҗәгать итүен күрәбез без. Татар әдәбиятына йогынты ясыймы Төркия әдәбияты? Юк, элек ясагандыр. Бүгенге көндә безгә урыс әдәбияты калган. Без ул куллыктан чыгармыйбыз, ул баткаклыктан чыгармыйбыз, ул читлектән чыгармыйбыз. Без урыс әдәбиятына ереп барырга тырышабыз. Безнең күп байтак язучылар шулай, шундый капкында. Безнең әдәбиятларыбыз постмодернны бик үз итмәделәр. Һәм яңадан без романтизмны, яңадан без реализмның аерым бер формаларын тергезү юнәлеше белән барабыз. Һәм бу безнең әдәбиятларыбызның уртак бер сыйфаты булып тора дияр идем мин. Россиядә милли әдәбиятның хәле мактанырлык түгел. Төп проблема елдан-ел укучылар кими, язучылары азая. Бу мөстәкыйль дәүләттә яшәгән төркиләрнең әдәбиятларыннан безне бермә-бер айырып тора. Айзат Шәймәрданов, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Милләтнең киләчәге тарихта. Им не угрожает там снос или еще что, им угрожает скорее обновление.
татарлар тапшыруы Адыгея республикасында. Аның башкаласы Майков шәһәрендә. Шәһәргә 1857 елда нигез салына. Бүген биредә 150 мең кеше гомер итә. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк. Магнитогорский тарихчысы Сәлим Закиров Алтын Урда археологиясы белән шөгыльләнә. Әмма ул аннан соңгы тарихны да игътибарсыз калдырмый. Үз халкының теләсә кайсы чор тарихы да кадерле ди ул. Борынгы кабер язуларын өйрәнеп, аларны архив документлары белән нигезләп, җирлек тарихы буенча басма төзи. Сәлим Закировның кулына борынгы китаплар менә шул кыяфәттә эләгә. Аңа мондай басмаларны күп китерәләр. Нигездә мәдрәсә дәреслекләре, догалар, аларны ата-аналары истәлеге буларак саклаучыларның балалары алып килә. Есть рукописи, всякие дневниковые записи. Там что-то типа истории Магнитогорска. Такая вот дневниковые записи. Кто-то что-то пытался тоже на арабской графике. Сәлим Закиров борынгы китапларга гарәп кулъязмаларына сакчыл карый. Мондай мөнәсәбәт буыннан килә. 1932 елда Магнитогорскка репрессияләнгән бабасын күрмәгән. Әмма туганнары сөйләвенчә, Юсуф Закировның якын дусты Гамил Авзал һәм Басыр Айфыковның укытучысы Сафин дигән кеше булган. Сәлимгә аның да кулъязмаларын китергәннәр. От Сафина осталось очень много. Он сам писал стихи. Там, знаете, страниц 500 стихов. Не знаю, может это чьи стихи, может Авзалский, может сам Сафин писал. Гарәп кулъязмалары белән кызыксынуны Сәлим Закиров Магнитогорск дәүләт университетының тарих факультетында укыган чорда башлый. Студент елларында ук гарәп телен белү зарурлыгын аңлый. Впервые увидел вот такое степное кладбище, там было одно надгробие, никто не умел прочитать, никто ничего не знал, мы его откопировали на бумагу, так знаете, это на кальку перевели. Я с этим всем пошел в мечеть, пришел в мечеть, ну и говорят, мы тебе... Они посмеялись, не посмеялись, они как говорят. Давай, говорят, ты сам научишься и сам прочитаешь. Чиләбе өлкәсе территориясендә 1000 ярымга якын борынгы каберлекләр теркәлгән ди тарихчы. 2 месяца ездил по области, по этим кладбищам, чтобы вообще оценить, с какого времени и какие типы эпиграфики есть. И вот тогда разбил на типы, разбил на хронологические группы. В общем, у нас только 19 век. Никакого у нас там 17 и более ранее у нас, в принципе, его области обнаружено не было и нету. В том числе вот эти все вот псевдо-золотоордынские находки я тогда и проверил, и как все это не так, извините. Но все это позднее. Единственное, тогда было обнаружено надгробие 18 века, одно пока в области. Оно не похоже ни на какое другое, но оно тоже не золотоордынское. Сәлим Закиров Рәдүт авылының 20 гасыр башындагы метрик китабы мәгълүматлары буенча Чиләбе өлкәсенең Шишмә районындагы бердән-бер татар бистәсе шәҗәрәсен төзегән. Бу үзенчәлекле китап 1903 елда Рәдүткә нигез салынганнан бүгенге көнгә кадәр биредә яшәгән кешеләр турында. Чиләбе архивыннан алып кайткан мәгълүматларны борынгы каберләрдәге язулар белән чагыштырып ясаган. Документларда күрсәтелгән кешеләрнең язмышын Совет елларында да күзәтергә мөмкин. Асылда Рәдүтнең тарихи документлар китабы авыл халкының тамырларын өйрәнү өчен яхшы мөмкинлек бирә. Аларның борынгы ата-бабалары яшәгән Оренбур өлкәсенең Никитина авылы турында шундый ук басма төзи башлаган тарихчы. Соңгы 3 айда 20дән артык кабер ташын тикшергән тарихчы. Гарәпчә язылган каберлекләр дә мәдәни һәм фәнни кыйммәткә ия, әмма алар кими бара ди Сәлим. Меня лично и вообще тревожит такой процесс, что эти памятники могут не сохраниться. Не сохраниться им не угрожает там снос или еще что, им угрожает скорее обновление. То есть, когда ставят новое надгробие на могиле, сами родственники старое надгробие снимают и утилизируют. Мондай хәлләр югары Урал, Чиләбе кебек борынгы шәһәрләрдә еш очрый ди тарихчы. Узганын белгән, үткәнен хәтерләгән халыкның гына киләчәге булыр дигән фикерне истә тотып башкара Сәлим Закиров үз гамәлләрен. Гөлдар Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Узган атнада татарлар тапшыруының төшерү төркеме Адыгея республикасында эшләде. Бүген әлеге җирлектә 3000 милләттәшебез гомер кичерә. Халык саны ягыннан алар 5нче урында. Милләттәшләребезнең күп өлеше Майкоп шәһәрендә гомер итә.
шулай ук 2 татар авылы, политотдел һәм Киров хутырлары. Татарлар дин, тел мәдәниятебезне күз карасыдай саклыйлар. Дуслык җәмгыяте бу эшне бик оешкан төстә алып бара. Буларның барысы хакында тулырак әле алдагы тапшыруларыбызда сөйләрбез. Бүген сезгә Адыгея Республикасыннан беренче видео язманы тәкъдим итәбез. Сүз Гөлия Садыковага. Biz Адыгея Республикасында аның башкаласы Майков шәһәрендә шәһәргә 1857 елда нигез салына. Бүген биредә 150 мең кеше гомер итә. Гомумән республика буенча халык саны 500 мең тирәсе. Һәм 100 милләт вәкиле. Байрагына күз салсак, анда 12 йолдыз, ул 12 адык кабиләсе, 3 ук, борынгы адык князьләре нәселе. Уклар бер-берсе белән кисешкән. Бу бердәмлек билгесе. Байрагыбызга 13-нче йолдызны, татар йолдызын өстәргә вакыт инде дип шаяра Адыгеяда җирле халык. Байракта ук булмаса да 13-нче йолдыз дигән китап инде бар. Ул Адыгея Республикасында яшәүче татарлар тарихы, күренекле милләттәшләребез турында. Авторы Әминат Иминова. Бүген 13-нче йолдыз Адыгея Республикасының милләтләр эшләре, ватандашлар һәм масса күләм мәгълүмат чаралары белән элемтә комитеты рәисе Әскәр Шхалаховның өстәл китабы. Милләттәшләребез турында яратып, татар халкы белән чын күңелдән горурлануын яшермичә сөйләде ул. У нас есть очень задействованы и в экономике, и в здравоохранении, и в образовании татары. Вот если чуть назад оглянуться, у нас очень большую патриотическую работу вел всегда герой Советского Союза Гизатуллин Хамзан. Его знали в каждом уголке Адыгеи. И Ганиев, который героем соцтруда был, но он уже наш, рожденный здесь, воспитанный здесь. Зампредседателя ЦИК, наверное, лет 20, Казиханов Анюс Раисович работал, да? Замвоенкома Фархат Фарухович. Очень многих знаем, очень достойные. Поэтому я только хорошее могу сказать, не из-за того, что вы приехали. Җирле дуслык иҗтимагый оешмасының да гел актив алдынгы рәтләрдә булуын билгеләп үтте. Гомумән алганда рәсми теркәлү алган оешмалар бармак белән генә санарлык. 5. Иң беренчеләрдән булып оешканы да дуслык. Эшләгән кешене күрәбез ди Әскәр Шхалахов. Бөтен дөнья татар конгрессы уздырган чараларга җибәрелгән делегатларның юл чыгымнарын күтәрү, матур әдәбият, милли атрибутикалар белән тәэмин итү һәм башкалар. При поддержке правительства вот мы буквально на этой неделе заканчиваем формирование этнографического уголка татарского детский сад, где больше татар ходит, это в поселке Дружба Кашкабовского района. Что это значит? Чтобы дети, которые приходят, знали свои истоки, это первое. А второе, немаловажное, и другие дети других национальностей знали, что среди нас живут татары, вот у них такая культура. Кроме этнографического уголка мы одновременно не хотим, а уже готовы подарить. Это и ноутбук, и проектор, и экран. Я вот в этом году, когда прошла конференция отчетно-выборная, я перед татарским обществом дал еще слово, что я очень плотно займусь еще восстановлением преподавания татарского языка. Оно у нас было. Нет никаких перегибов, нет никаких, допустим, недосказанностей. Наоборот, прежний лидер заложил очень такие тесные взаимодействия не только с властью. Ни одного мероприятия не проводит татарское общество Дуслык, чтобы не участвовали все национальные культуры. Әйтеп китү урынлы булыр. Әләм Шахи улы Ильясов дуслык оешмасы белән 1998 елдан башлап җитәкчелек итте. Адыгея Республикасының ат казанган табибы иде. 2020 елның июль айында арабыздан китте. Бүген дуслык иҗтимагый оешмасында яңа рәис Әлим Мәҗит улы Ильясов. Бүген ул республикада яшәүче 3000 татарның ышанычлы лидеры. Рәис вазифасына күчкәнче үзе дә инде шактыйдан оешманың активисты булган. Дуслык оешмасы тарихы, анда башкарылучы эшләр турында әле без киләсе тапшыруларыбызда сөйләрбез. Бүген Адыгея Республикасында гомер кичерүче татарлар тарихы хакында. Татары в Адыгею попали в два этапа. Это в конце 19 столетия и в 20-е годы 20 века. В середине 19 столетия стало активно развиваться торгово-промышленное производство в России, и татары из Волго-Уральского региона направлялись в развитые районы европейской части России. Адыги тепло принимали татар. Татары селились в аулах адыгских, это Панижукай, Хатажукай, Нишукай, по 20-40 семей ориентировочно. Татары занимались в основном сельским хозяйством.
В 20-е годы 20-го столетия миграция татар была связана из-за голода в Поволжье. До 30-х годов татары жили в адыгских аулах и в городе Майкопе. Но в 30-е годы татары образовали свои населенные пункты. Это хутор Киров в Шавгеновском районе и хутор Политодел в Кашхабльском районе, где и сегодня как бы проживают. Милләттәшләребез Сарытау, Ульяновск, Пенза якларыннан, шулай ук башка чит илләрдән күченеп кайтканнар да бар. Рабим Рахманов шундыйлардан, Үзбәкстанда туып үскән татар. Самаркандта тыгылып үстем. 83 ел, 23 ел Россиягә хезмәт кылдым. Алдын корабльләрдә, андан соң морской пехотада. Адыгейда 2008 елдан башлап яши. Күңелемә бик ошады. Кечкенә, ләкин бик уңайлы биредә ди ул. Килү белән татар оешмасын эзләп таба, иҗтимагый тормышта кайный башлый. Татар булуым белән, үз халкымның киләчәген кайгырта алуым белән бик горур ди ул. Саглык булсын, тинчлек булсын. Самое главное тинчлек. А если тинчлек булса, мен һәммәмез дружно, чтоб встречались, жили, радовались. Амин. Адыгейда яшәүче кунакчыл, гади, ихлас милләттәшләребез белән танышуыбызны алдагы тапшыруларыбызда дәвам итәрбез. Гөлия Садыкова, Татарлар, Адыгея Республикасы. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без һәр вакытта сезнең белән элемтәдә сәяхәтләр кылабыз. Бер генә хат һәм шалтыратуда игътибарсыз калмый. Исән-сау, бергәләп яшәргә язсын. Сау булыгыз.